Сәлам дуслар, сезнең белән эфирда Яшьлек тавышы хит парады. Һәм мин аның алып баручысы Мөнир Рахмаев. Бүгенге тапшыруда без резидентларның яраткан әкият персонажлары турында сөйләшербез. Озак көтмичә тапшырыбызны башлыйбыз. Дуслар, исегезгә төшерәм, безнең хит парад бары тик сезнең ярдәмегез белән төзелә. Һәм сезнең тавышларыгыз җитмәү сәбәпле киләсе резидент өчен Яшьлек тавышы дип исемләнгән әкият тәмамлана. Кем белән хушлашабыз икәнен ачыклар өчен игътибарыбызны экраннарга юнәлтик. Сөйләмәсен миңа мәхәббәт турында, ярсыган йөрәкне тилертеп, шатлыктан елыйсын китертеп, сөйләмә мәхәббәт турында, шатлыктан елыйсын китертеп, сөйләмә мәхәббәт турында. Яшьлек тавышы дөньясына өр-яңа резидент аяк баса. Аны бергәләп каршы алабыз. Хәерле көн! Илкин яңалыклары белән таныштырабыз. Азык-төлек җитештерү буенча республикабызда исәп-хисап алу эшләре бара. Кызганычка каршы, районыбызның Алга күмәк хуҗалыгы исемлекнең иң арткы баскычында. Чираттагы матур жылы эчтәлекле хатны безгә яза Уфа шәһәреннән Кәримов. Сез садырып бүгенге көннән башлап шушы колхозга минем өчен колхоз председатель булып каласыз. Мин сәламәтлекләрен аңлатып диңгезләргә, ял итәргә барып кайтам. Сез риза буласызмы бу эшкә? Риза. Кая басқанымны білмей килеп җиттем йөгереп, дәштең мине яннарына син кыймаклар пешереп. Кыймагылар күңелләрем туярмы, яннарына дәштең мине, әллә инде бәхетләрем буламы? Кыймагылар күңелләрем туярмы, яннарына дәштең мине, әллә инде бәхетләрем буламы? Шәйеңне дә тагын берне яса әле алтыным, әллә кыймагың сусата, әллә йөрәк ялыкыны. Кыймагылар күңелләрем туярмы, яннарына дәштең мине, әллә инде бәхетләрем буламы? Әле бер Яратам, синнән туялмам инде мин, туялсам да кыймагым. Кыймагылар күңелләрем туярмы, яннарына дәштең мине, әллә инде бәхетләрем буламы? Кыймагылар күңелләрем туярмы, яннарына дәштең мине, әллә инде бәхетләрем буламы? Кыймагылар күңелләрем туярмы, яннарына дәштең мине, әллә инде бәхетләрем буламы? Кыймагылар күңелләрем туярмы, яннарына дәштең мине,
Ниһаять, арттан баручы алга күмәк хуҗалыгы күрсәткечләрен яхшыртты. Көтмәгәндә, хуҗалык район буенча иң беренче баскычка күтәрелде. Садырый пулдыргансың, яхшы эшләгәнсең. Премия язабыз. Ләпәне алабыз. Эльвира Кашапова төрле принцессларның һәм феяларның үз киеменә кызыккан. Алар шундый матур, бала чактан минем дә алар кебек буласым килә иде, дип искә төшерде ул. Аның кызы Эмилия дә әнисе белән килешә. Аны исә күбрәк феяларның тылсым көченә ия булулары кызыксындыра икән. Тагында зур бәхет бармы, әни булудан кала. Үз әнисе кочагында иркәләнсен һәр бала. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, кызым миңа, ышар өчен омтылу. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, әни миңа, ышар өчен омтылу. Үз әнисе кочагында, үзе бәхетле бала. Асыл сыйфатларны да ул үз әнисеннән ала. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин әниемә, әни миңа, ышар өчен омтылу. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, әни миңа, ышар өчен омтылу. Кызым минем иркәгелем, кызым минем сердәшем. Кызымның киңәше белән уңа минем һәр эшем. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, кызым миңа, ышар өчен омтылу. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, әни миңа, ышар өчен омтылу. Мин дә әниемне шулай яраткан өчен үзем. Көненә бер йөз мәртәбә кабатлыйм әни сүзен. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин әниемә, әни миңа, ышар өчен омтылу. Язмышның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, әни миңа, ышар өчен омтылу. Мин кызыма, әни миңа, ышар өчен омтылу. Улым күз нурым дип җырлаучы Җәлил Гайбадуллин Колобок әкиятен ярата. Чөнки әкиятнең төп герое ягымлы, тапкыр, усал түгел һәм үзен рәнҗетергә бирми.
Җәлил барлык тамашачыларга тормыш буйлап колобок кебек җиңел баруларын тели. Ә мин аның клубында төп рольне башкарган Әмирханны туган көне белән котларга телим. Улыгыз сәламәт, акыллы, максатчан, рәхимле, иманлы бала булып үссен. Баласы, иң шибәре, иң шәбе. Минем дә улым күзі нурым, тормышымның бар яме. Бу дөньяга килүеңне мин синең озак көттем. Улым күз нурым сине мине бәхетле иттең. Бу дөньяга килүеңне мин синең озак көттем. Улым күз нурым сине мине бәхетле иттең. Әти дип сузасың син, талпынып кулларыңны, шатланып күзәтеп торам тәүге адымнарыңны. Бу дөньяга килүеңне мин синең озак көттем. Улым күз нурым сине мине бәхетле иттең. Бу дөньяга килүеңне мин синең озак көттем. Улым күз нурым сине мине бәхетле иттең. Минем нәселемнең киләчәге дәвамы. Синдә ага көчле рухлы татар милләте каны. Бу дөньяга килүеңне мин синең озак көттем. Улым күз нурым сине мине бәхетле иттең. Бу дөньяга килүеңне мин синең озак көттем. Улым күз нурым сине мине бәхетле иттең. Улым күз нурым сине мине бәхетле иттең. Илюза Зарипова балачактан үзен нәкъ малайлар кебек тоткан. Я шүкеш тотып лагерь төзегән, я балыкка барган, я уктан аткан. Шуңа күрә дә аңа «Храброе сердцем» мультфильмдагы төп герой Мерида исемле кыз күңеленә якын икән. Илюзаның клибы өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 052 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Аяғымда, пара күзім, мастур өзім кешіға.
Yılmayıp gözüge qarıysız, garmonda da oynaysız. Ağlay yarıysız, ikənisiz işte de sınatmaysız. Yigitler, yılmayasız, küllesiz. Elinde kuzuguz tuşup gelin item diyesiz. Elinde kuzuguz tuşup gelin item diyesiz. Kilin aşatam dip başka yımını qatırman. Eligine kilinim olamayım, uyulamayım da aşıqman. Birreu, ikeu, işeu, dörteu, beş kiyeu kirek tugel. Beş yigitnin birsine de kiyeuga çıqan tugel. Yegitim bar dip turam, yaş yigitler küllesiz. Ko'ngli tortmagan birovni joni suymasini bilasiz. Yigitler bilasiz, bilasiz de küllesiz. Yigitimdan qo'rqmaymiz, bir jibi qo'l deyasiz. Yigitimdan qo'rqmaymiz, bir jibi qo'l deyasiz. Jibi tugelligini bilem, şuna o'zim bek suyam. G'ayratlilar shidda dursun, ol deb yonamda kuyam. Yigitlar, siz buldiqli bek bilem. Qiz tomog'i shayartmag'iz bari tikonisi, qiz tomog'i shayartmag'iz bari tikonisi. Yigitlar, tubataylar kiydigan. Tubata kiygandan gina mulla bo'lib ketmaysiz. Tubata kiygandan gina mulla bo'lib ketmaysiz. Төз буйлы, матур тавышлы Рушания Мишараповага Шрек әкетеннән Фиона якын икән. Юк, уйламагыз, Рушания төн җитү белән яшел төсле куркыныч кешегә әверелми. Эш шунда, җырчы Фиона кебек тынычта, ягымлы да, ләкин кирәк чакта үзенең икенче ягын да күрсәтә ала. Рушаниянең җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номердан тавыш 050 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Moңсу көзләр килеп җитте инде, соп чәчәкләр эшеп шинделәр. Шинмәде тик сары чәчәкләрен, олар миңа өмет бирделәр. Шинмәде тик сары чәчәкләрен, олар миңа өмет бирделәр. Зафран серле чәчәк, матур сары гөл чәчәк, түтәлләрне урап чыксам кайгыларым бетәшәк. Зафран нинди матур моңсу күздә төсләре, сиңа күзем карыйм анда карала кайгылары. Киләм әле зафран яннарына, олар тиеш мине оңларга. Узакламый салкын кышлар килер, өметләрне күмеп карларга. Узакламый салкын кышлар килер, өметләрне күмеп карларга. Зафран серле чәчәк, матур сары гөл чәчәк, түтәлләрне урап чыксам кайгыларым бетәшәк. Зафран нинди матур моңсу күздә төсләре, сиңа күзем карыйм анда карала кайгылары. Ümitlerim
Düşlerim kar astında kalsa Ölürlerimi soğukta olar Kışkı korlar jirlerge yolsa da Zıfrenlerim ölmey kalırlar Kışkı korlar jirlerge yolsa da Zıfrenlerim ölmey kalırlar Zıfren sırlı şeşet matır sarı gül şeşet Tütellerini uğrap çıksam koygalarım bütteşet Zıfren indi matırının söküzde tüsleri Sina gözün parimanda torala koygalarım Sina gözün parimanda torala koygalarım Zafran indi matırımın söküzde tüsleri Sina gözün parimanda torala koygalarım Zafran matır sarı gül şeşek Tütellerini uğrap çıksam koygalarım bitteşek Zafran indi matırımın söküzde tüsleri Sina gözün parimanda torala koygalarım Sina gözüm parimanda torala koygalarım torala köngüllerim Zafranim matır şeşek Ленар Солтанов өзін ниндидер әкият персонажы белән тиңләми. Аның күңеленә рәссам мифларындагы Садко якынрак. Нәк әлеге персонажда кешелеклелек һәм музыкаль талант бар, дип комментарийлар бирде ул. Ленар өчен тавышлар бирергә онытмагыз. Min gayet bile Sinin allarında Mehabbetni saklayalmadım Seni mengelikке yoğaltkanı Sınlap kına, sınlap anladım Kişi sözü kaya ümitlerine Nige şulay sınlap anladım Ömrümnün asıl yıl kayıların Sensiz öttüm bağırım, sensiz öttüm Kişi sözlerine aldandım Öz özüngini yuvatırga dile İste ot içinde yangana Eriniş göz yaşına dolgan idi Bağırkayım senin canlara Kişi sözü kaya ümitlerine Nige şulay sınlap anladım Ömrümnün asıl yıl kayıların Sensiz öttüm
Аңлап, сыңлап килде Синсіз үтә инде таңнарым Синең рәнежеш яшкәйләрең Караңгылыйдыр күз алларым Кеше сүзе кыя өметләренә Нигә шулай сыңлап аңладым Гомеремнең асыл елкайларын Синсез үттем бәгърем, синсез үттем Кеше сүзләренә алдандым Гомеремнең асыл елкайларын Синсез үттем бәгърем, синсез үттем Кеше сүзләренә алдандым Киләсе резидентыбыз Сөмбелә Яркәева. Үзен Маша и Медведь мультфильмдагы Маша белән тиңли. Мин шундый ук шаян һәм кире беткән дип көлә яжырчы. Аның өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 054 коды белән SMS хәбәр юллагыз.
Хит парадыбызның иң яшь башкаручысы Регина Терегулова үзен Снежная королева әкиятеннән Гердага тиңли. Мин дә аның кебек яхшылык, начарлыкны җиңүенә ышанам, диде ул. Регинаның «Синең өчен» дип исемленгән җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 058 коды белән SMS хәбәрләр юллагыз. 3нче урын иясе сезнең экраннарда. Жылы яңгыр тамшысыдай кірпігіңе келе қонасым, яңгыр шишмелері болып битлеріңе келе юасым. Сенің үшін яшим бұл дүнияда, көңіл толы сүюті қошып болмай бір қойда. Сенің үшін яшим бұл дүнияда, көңіл толы сүюті қошып болмай бір қойда. Күкте яқты йолдыз болып, жемілдесі иді бір сиңа. Йолдыз яңгырлары болып, томасылар иді ұшыңа. Сенің үшін яшим бұл дүнияда, көңіл толы сүюті қошып болмай бір қойда. Сенің үшін яшим бұл дүнияда, көңіл толы сүюті қошып болмай бір қойда. Төннәріңді шәмнәр болып, сенің үшін келе янасым. Сүйерге де сүйелерге, янарыңда келе қаласым. Сенің үшін яшим бұл дүнияда, көңіл толы сүюті қошып болмай бір қойда. Сенің үшін яшим бұл дүнияда, көңіл толы сүюті қошып болмай бір қойда. Сенің үшін яшим бұл дүнияда, көңіл толы сүюті қошып болмай бір қойда. Сенің үшін яшим бұл дүнияда, көңіл толы сүюті қошып болмай бір қойда. Көңіл толы сүюті қошып болмай бір қойда. Алло дип җырлаучы Айгөл Фаизова Аладдин әкиятеннән Жасминны ярата. Шуңа күрә дә балачагыннан аның кебек булырга хыялланган. Ә сез Айгөл Фаизова тапшырыбызның лидеры булсын дип теләсәгез, 1320 номерда тавыш 060 коды белән SMS хәбәрләр юлларга онытмагыз. Сезнең ярдәмегез белән 2нче урынны яулаган җыр. Минем белән бергә сине сагна.
Şişme şişme mınların Hatırine düşürün atmadı Sigarışamın suylarım Allah Allah Deşelemina Minemek ile sine iştesi Soğunudan dalgan yüreğime Davuşunu dava itesi Allah Allah Deşelemina Minemek ile sine iştesi Soğunudan dalgan yüreğime Davuşunu dava itesi Yıllar öte akkan sular kebek Kıskaralar ömür yıllarım Uçraşımda ümit ediken kebek Sine hayallarım Allah Allah Deşelemina Minemek ile sine iştesi Soğunudan dalgan yüreğime Davuşunu dava itesi Allah Allah Deşelemina Minemek ile sine iştesi Soğunudan dalgan yüreğime Davuşunu dava itesi Soğunudan dalgan yüreğime Davuşunu dava itesi Davuşunu dava itesi Dinara Rahimova balışaqdan oq Aladin turunda əkiyyətlər yaratqan. Səbəbi, ol əkiyyətlərdə barlıq xiyallar üçün qarşıda. Ondan tış Dinara Jasmin isimli prinsessini bik yaxın көргән. Jasmin hər şəx yarlı həm bələgə yoluqqan kişlərə yardım etəydi. Min kişlərdə anlı sifatlarını yaratam, deyib silədi İyaş başqarışı. Hit paradımızın liderini alqışlar bilən qarşı alabız. Ötegeler kalkmaz, damlar kabada datmaz. Güngeler ne yemli, maturluk hem yaratı. Yaratıp yaşık besi yaratıp. Yılmayık biz her keneye, yılmayık biz her keneye. Yılmayılı yaktı yüzler bulsun ile. Her kende yaş gömür bir güne. Biz gele birlikte Külgele yaşatma Tırmışın yaratıp Yulgatlı gemetne Bulik bezgin bəxetli Beznin kulda bəxet Yaşık bez rahatlane Yollarımız var Yaşlıktan matur uzar Siyenip yaşık ve sayınışı Yılmayık biz her keneye Yılmayık biz her keneye Yılmayılı yaktı yüzler bulsun ile Her kende yaş gömür bir güne Şiirlikten biz gele birlikte Külgele yaşatma Tırmışın yaratıp
gömer yaş gömer bir günne Adını beni köver Şurayıkta biz gelmedik de Adını beni köver Gün gele yaşakna Adını beni köver Temaşın yaratıp yaratıp Adını beni köver Шулай итеп, безнең бүгенге әкияти тапшырыбыз тамам. Сезнең белән булдым мин, Солтан Мөнир. Киләсе атнада күрешербез. Ә сез яраткан җырыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Моны SMS хәбәр ашада TMTV каналының сайтында да башкарып була. Әлегә хушыгыз. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен Supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.